Туған жерні сайлап алып булмый. Син язмышын биргән бүләгем. Тормыш синдә һәр чак имин булсын. Бу минем иң изге теләгем. Тирем тамган, тамыр тарткан җир син. Ата-бабам туфрак булган җир. Бердән бер син, якын, кадерле син. Тукай иле, изге туган ил. Дуслык һәм татулык булсын синдә. Бәхет истәп тусын һәр көнең. Килер буыннарга мирас булсын. Туган телем, динем, изге җирем. Кай җирләрдә генә йөрсәм дә, мин сагынып сиңа кайтамын. Минем өчен иң кадерле җир син, Татарстан, газиз ватаным. Балкысын кояш, сайрасын кошлар. Туган җиремдә күпме байлык бар. Бөтен халыклар рәхәт яшәсен. Әй, Тукай иле, мәңге яшәсин.